Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawçılar. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы Мәгариф, гаилә һәм мәктәп журналлары редакциясе белән берлектә үткәрә торган авыл укытучысы 2022 һөнәри бәйгесенә йомгак ясады. Конкурста республиканың төрле төбәкләрендә яшәүче укытучылар һәм беренче мәртәбә балалар бакчалары тәрбиячеләре үзләренең иҗади эшләре белән катнашты. Балык Бистәсе районы Яңа Арыш урта мәктәбенең физика һәм информатика укытучысы Руслан Дамир улы Нәбиуллин беренче урынга лаек булды. Руслан Дамирович студиябызның кунагы. Хәерле көн, Руслан әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн, Илза ханым. Сайлап алу этабында һәр укытучы, шушы бәйгедә катнашкан укытучы эссе белән чыгыш ясады. Аны язып җибәргә кирәк иде. Менә сезнең темагыз нинди иде? Нәрсә турында бәян иттегез? Нәрсәләр борчыды сезне? Минем эссенең темасы ул инде үзем турында. Беренчедән инде авыл мәктәбендә ничек итеп без укыту алып барабыз, шулай укыту процессын ничек башкарабыз. Бу инде үземнең укыту бит инде һәм инде башка предметларны караган вакытта, башка үземнең физика, информатика укыту, үземнең кыскача гына инде биография, шулай ук инде монда керде. Предметка ничек итеп мин балалар, үземнең балаларына ничек итеп аларга менә шу предметка карата мәхәббәтне уяту. Шулай ук ни өчен мин бу профессияны сайлаганмын? Менә бу бик тә кызыклы сорау. Бүгенге көндә миңа калса, мәктәптә ир-егетләрне күрү үзе бер могҗизага тиң. Укытучылар күпме менә сездә ир укытучылары, ир-егет укытучылары? Һәм инде үзегез ни өчен сайлап алдыгыз, ни өчен гомерегезне укытучылыкка багышларга булдыгыз? Ир укытучылар безнең мәктәптә алай күп дип әйтмәс идем, хатын-кызлар күбрәк. Физика предметын мин инде мәктәптән бирле ярата идем. Миңа ошый инде ул тәҗрибәләр үткәрү, тәҗрибәләрне үткәреп карау. Безнең физика укытучылар бик көчле педагог иде. Һәм шуннан чыгып, мин инде Казан дәүләт университетына, Казан дәүләт педагогик университетына кирдем. Укырга физика һәм информатика бүлегенә. Безне инде Әнвәр Нури Әхмәтулла Хузи Әхмәтов укытты. Шундый бөек галимнәр булгачтан инде педагогика фәне плюс шушы физика, информатикаларны дөрес итеп бирү методикасы миңа яхшырак бирелгәндер. Безнең шулай ук гаиләдә әтидә минем, әнидәген алар укытучылар. Нәсел дәвамчысы булып чыгасыз. Безнең әгәр дәген менә шу бөтен безнең әти, әни, дәвәниләрнең әниләре, әтиләре, алар бөтенесе дәген укытучылар булган. Безнең менә шу педагогик стажны 400 ел дип. Бергә кушсак инде. Бергә кушсак 400 ел дип әйтергә була. Субханалла. Инде ир-ат егетләргә килгән вакытта ничә бала икәнлеген бәлкем мин аны бик әйтеп тора алмыйм. Нигә алай икән? Ләкин чынлап тагын ир-атлар мәктәпләрдә җитеп бетми, әз укыталар. Шул ук, мәсәлән, төгәл фәннәргә килгән вакытта физика кайбер менә без бит инде очрашулар алып барабыз районнарда, мәсәлән, җыелышларда ир-атлар әзрәк физикадан дагы, шул ук математикадан дагы әзрәк. Сез укыта торган фәннәр физика һәм информатика. Менә бу бәйгене оештыручылар булай дип язалар: физика һәм биология укучылар арасында бигрәк тә зур кызыксыну уятты. Чөнки монда төрле тәҗрибәләр, төрле лаборатор эшләр үткәрелде дип. Менә сез балаларга нинди кызыклы эшләр тәкъдим иттегез? Ничек аларның игътибарын җәлеп итә алдыгыз? Минем тема 3нче этап бит инде безнең инде ахыргы этап. Минем темамда эчке энергия, җисемнең эчке энергиясын үзгәртү усуллары иде. Һәм без инде кулдан ясалган технологиялар белән, мәсәлән, шул кызыклы тәҗрибәләр белән балаларда менә бу фәнгә чынлап та кызыклы хисләр уятты. Ул беренчедән күрсәтмәле, мәсәлән, анда бит инде күренеп тора. Һәм инде укучыларга мондый күрсәтмәлек ул аларны кызыксыну хисен уята дип уйлыйм мин. Шулай ук бу мин дәресемдә кулланылды информацион технологиялар. Бу безнең quizzes.com-да иде берсе, монда инде тестлар эшләнде. Һәм мин шулай ук эшләдем Google форумнарда. Монда укучылар үзләренең дәрескә булган
хисләрен язып калдырганнар иде. Мин аны шул жюри әгъзаларына да күрсәттем. Алар укырга куштылар. Чынлап тагын бу аларның барысына дагы дәрес шаган иде. Менә бу технология дип әйтим инде бик тагын минем өчен бик тагын уңайлы технология булып чыкты дип уйлыйм. Бәйгенең соңгы этапы Питрәч районының Шәле авылында. Бу инде авыл мәктәбе, билгеле инде авыл укытучысы булгач, авыл җирлегендә узган. Менә сезнең күзлектән чыгып авыл мәктәпләре арасында һәм шәһәр мәктәпләре арасында ниндидер аерма бармы? Тулландыру, җиһазландыру буенча. Авыл мәктәпләре белән шәһәр мәктәпләре арасында аерма бар инде ул. Беренчедән, авыл мәктәпләрендә балалар саны шәһәр мәктәпләренә караганда азрак. Анысы инде факт. Һәм икенчедән, менә шул җиһазландыруга килгән вакытта, мәсәлән, менә минем физика дәресемнән чыгып әйтәм инде лаборатор комплектлар җитеп бетми, кайбер лаборатор тәҗрибәләр күрсәтергә. Моның өчен үзебез әйберләр уйлап табабыз. Кулдан килгән әйберләр дип әйтгәндә. Шулай ук менә уку әсбапларына килгәндә шулай ук кутулландыру юк. Мәсәлән, менә безнең яисә инде китаплар җитеп бетми балаларга. Китаплар җитеп бетми. Бу шушы фәнне укыганда җитеп бетмиме? Яисә инде өстәмә? Мин бу менә мәсәлән шул мин үземнең китаплар нидән әйтәм инде чыгып, мәсәлән информатика китабы безнең җитеп бетми. Тиешле дәрәҗәдә җитеп бетми балаларга. Физика мәсәлән 11-нче сыйныфларда безнең русча укытыла. Яисә инде ул рус теле, аның китабы рус телендә язылган. Әмма ләкин мин бу китапны русчадан үзем инде күңелдән тәрҗемә итәм дә татарча балаларга татарча укытам. Безнең татар китаплары физикадан татар әсбаплары инде мәсәлән юк буны. Җитеп бетми булып чыгаймы? Ә менә бу бердән дәүләт имтиханнарын тапшырганда, анда бит инде рус телендә имтихан тапшырыла. Авырлык килеп чыкмыймы соң? Татар телендә мәсәлән сез бирәсез дәресләрне, имтихан тапшырганда рус телендә булганда авырлыклар булмый? Юк дип уйлыйм, чөнки мин дәресне әзерләгән вакыт, дәрес биргән вакытта балаларга мин алар белән татарча сөйләшәм, әмма ләкин без еге мәсәлән вариантлары караган вакытта монда мин русча терминнарны аларга әйтәм. Шулай ук әлбәттә бу мансыз була алмый, чөнки еге ул үзе бит инде русча безнең бирелә. Русча бирәләр балалар. Шуңа күрә аларга инде аны русча терминнарны тоже бирергә кирәк. Бәйгенең исеме бит инде авыл укытучысы дип, име? Менә аермасын әйттегез шәһәр мәктәпләре белән авыл мәктәпләре арасында. Авыл укытучысы белән шәһәр укытучысы кайсы ягы белән аерыла икән? Авыл укытучысы белән шәһәр укытучысы аерыла микән инде алар? Укытучы кем соң ул укытучы? Укытучы ул үзенең һөнәрен яратучы һәм ул укучыларга белем бирүче, шулай белем генә түгел, бәлкем тәрбия дә бирүче. Монда инде аермалык булырга тиеш түгел дип уйлыйм, чөнки ул авыл укытучысымы, ул шәһәр укытучысымы, алар икесе дә белем бирәләр, икесе тәрбия бирәләр. Менә кайсы ысул белән бирәләр, менә анысы гына бәлкем әйтергә мөмкин инде, авыл укытучысын шәһәр укытучысыннан аерырга мөмкин. Әмма ләкин мин инде үзем шәхсән шәһәр укытучылары белән сөйләшәм, мин инде курсташларым белән Ләне Румнорцы. Шулай дип күрәсезме? Шулай дип күрәм. Ә миңа калса беләсезме, әле һәрбер укытучыга авылда укытамы, шәһәрдә укытамы, сәләт, призвание дигән нәрсә кирәк. Ансыз миңа калса шәп, әйбәт укытучы килеп чыга алмый торгандыр. Юк, ансыз була алмый, чөнки укучыларны яратмыйсың икән, укучыларны яратмыйсың икән, син фәнне ничек кенә яхшы белмә, син барыбер аларга белемне җиткерә алмыйсың. Чөнки бар шундый, мәсәлән, бар инде шундый кешеләр, алар бик күп беләләр, аларның белемнәре бик зур, әмма ләкин алар аны балаларына җиткерә алмыйлар, укучыларына җиткерә алмаска мөмкин. Балаларга җиткерә алмыйлар. Мин андый кешеләрне укучылар дип әйтмим, укытучылар дип әйтмим. Әмма ләкин үзең белем бирә белмәсәң, күпме генә белсәң дә укучыларга син һәрбер эшне яратып башкарырга кирәк. Әлбәттә. Ә менә мәктәп киләчәктә менә авыл мәктәбен күз алдыгызга ничек китерәсез сез? Школа будущего дип әйтсәк инде. Авыл мәктәбен әгәр дәгән шәһәр авылларда эш барлыкка китерелсә, авыл мәктәбе ул һәр вакытта да булачак.
Исә балалар саны хәзерге үзегез беләсез, авыл мәктәпләрендә балалар саны кимегәннән кими бара. Шәһәргә күчү сәләтле. Ә менә шәһәрләрдә кирсенчә балалар саны бик күп. Авылда нидә булса, менә авылдагы кешеләрне кызыксындыра торган эш барга китерелсә, минемчә, авыл мәктәпләре алар һәрвакытта яшәячәкләр. Бunda плюс шуны да әйтеп китәсем килә, авыл мәктәпләрендә шулай ук менә төрле шушы мәгълүмати технологияларда булдырырга кирәк дип уйлыйм. Шәһәр мәктәпләренә генә басым ясарга түгел, бәлкем авыллардагы авыл мәктәпләренә һәм авылдагы балалары әзрәк булганнарга да балалары күбрәк булган мәгълүмати технологиялар булдырсак, бик яхшы булачак. Менә мондый тема тәкъдим иткән булганнар, укып карыйм сезгә, Татарстанда цифрлаштыру елына нинди өметләр баглыйсыз дигән. Менә бу бәйгедә, име? Менә сезгә шундый сорау бирсәм, менә бу цифрлаштыру елы бара бит инде Татарстанда. Сездә нинди булса өметләр баглыйсызмы моңа? Нәрсәдә булса көтәсезме бу елдан? Бу елдан көтәм инде. Бу бит инде безнең барыбер мин бит информатика укытучысы, һәм инде бу безнең туры бәйлелек. Без мәктәп исеменнән 3D принтерга заказ бирдек. Һәм шушы 3D принтер ярдәмендә мин балаларга да гына әле тагын өстәмә түгәрәк алып барам. Булар барысы дагын мәктәпкә цифрлаштыруга әйләнеп кала инде. Бөтенесе дәген һәм менә мин инде бик тәген теләгән идем интерактив тактаны яңартырга. Без инде мин инде 7-8 елны акбар тоткан кеше түгел. Интерактив такта белән генә эшлим, балаларны да шушы интерактив тактада эшләргә өйрәтәм. Шул ук компьютерларны интерактив такта, булар бөтенесе дә бит инде мәгълүмати информацион-коммуникатив технологиялар, һәм алар һәрберсе дәген безнең укыту процессында кирәк. Менә шушыларга минем өмет, менә буларны яңарту, бу безнең бик тәген бер зур проблема булып тора дип уйлыйм. Президентыбыз Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән бөтен мәктәпләргә дәген ноутбуклар, яңа ноутбуклар кайта башлады. Бу ноутбуклар белән эшләп тә карадык. Бик тәген уңайлы, бөтен укытучыларга да җитеп бетсә, бик яхшы булыр иде. Менә сез тапшырубызның башында әйтеп киткән идегез, сез һөнәрне әтиегез, бабаларыгыз үрнәгендә сайлап алгансыз, шушы нәселне дәвам иткәнсез инде шушы һөнәр буенча, име? Алай гына да түгел әле, сез тормыш иптәшегезне шулай ук укытучыны сайлап алгансыз. Гөлия турында да бер-ике сүз әйтеп китсәгез, гаиләгез белән таныштырып. Минем хәләл җифетем Гөлия ханым, ул педагог оештыручы безнең мәктәптә. Шулай ук минем 2 кызым бар. Тагын нәрсә дигән идем, уныттым. Без инде бер авылда туып үскән кешеләр, һәм инде шулай ук аның дагы шушы профессияны яратып башкару, ул аның балаларны яратуы белән аны әйтергә була инде. Гаиләдә бергә, эштә бергә авырлыклар килеп чыкмыймы? Юк, авырлыклар килеп чыкмый. Мин инде информатика укытучысы буларак информацион технологияларны беләм дип уйлыйм, һәм инде хәләл җифетем миңа һәрвакытта дагы килеп ярдәм сорый, ярдәм итәм. Аннан да кайбер вакытта инде ярдәм сорарга туры килә инде. Без инде гел күрешеп торабыз. Өйдә дәген, мәктәптә дәген. Аңлашыла инде, гаилә булгач әлбәттә күрешеп тора торгансыздыр. Ул яктан караганда безнең инде аңлашучанлык икебезнең дәген бар дип әйтәсем килә. Икебез дә мәктәп кешеләре. Руслан әфәнде, мин сезне чын күңелдән менә бу җиңүегез белән тәбрик итәсем килә. Авыл мәктәпләре яшәсә, укытучылар да була, авылда яши, миңа калса шулай бит. Шуңа күрә әйе, авылыгыз да, мәктәбегез дә гөрләп торсыннар һәр вакытта да. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Көнегез матур үтсен, гаилә бәхете, уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт бик зур. Матур бер җыр белән тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдә генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.
çakta başka avallar Şekil olsa kişiye sabırlar Sizler nice yerden itkensiz Sizin kurken keşeykensiz Sizler nice yerden itkensiz Sizin kurken keşeykensiz Balalarının telefon karav Geçen kaldı yavanın sırav Barısına da cevap bergensiz Siz invalid köşeykensiz Kapşağın dünya donuna Yaxtırızlı izlep tağuna Zor ışanış bilen kütkensiz Sabır kırşeykensiz Zor ışanış bilen kütkensiz Sabır kırşeykensiz Maqtagansız diye şurunda Yoklagansız diye şurunda Bizning için sizdir tükkensiz Siz en güzel kişi ekensiz Ko'ngli bizga oq nur sepkensiz Siz en güzel kişi ekensiz Siz en ko'rkam kishi ekansiz Siz en sabr kishi